TMTV. Сәлем дуслар. Эфирда мин, Рената Тей. Демәк, алдағы минутларда мин сезне татар эстрадасының иң кайнар яңалыклары белән таныштырачакмын. ШоуБез тапшыруын башлыйбыз. Алсу Азат Фазлыевлар концертларыннан ял итәргә дип Ауропа буенча сәяхәткә чыгып киткәннәр. Амстердам, Брюссель һәм башка җирләрдә йөрибез диеп язалар үзләренең инстаграмнарында. Гомумән әйткәндә, без әкияткә эләккән сыман ди татар эстрадасының иң популяр җырчы парларының берсе. Алсу Азат сезне монда концертлар көтә. Шулай булгач, тиз генә яхшылап ял итегез дә кайтыгыз. Уңышлы һәм күңелле яллар сезгә. Татар эстрадасының баш мөхәррире Айваз Садыровның никах укытуы турында без сезгә инде сөйләгән идек. Узган атнаның ялларында гөрләп туйы да үтеп китте. Биредә Раяз Фасыйхов, Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Дүнә апа, Данир Сабиров кебек популяр җырчылар чыгыш ясады. Айвазга һәм аның кәләше Алинәгә матур тормыш теләп калабыз. Булат Җиһаншинның яңа клипы чыкты. Клип кына да түгел, татар эстрадасы өчен зур яңалык бу клип. Аны хәтта фильм дип тә атап булыр иде. Сез әлеге клипның тулы версиясын TMTV каналында күрә аласыз. Җырга килгәндә Булатның "Уяндым" дип аталган иҗат җимешенең көен җырчы үзе язган. Сүзләре Нур Амстердамныкы. 3D графика һәм төп рольне уйнаучы робот беркемне дә битараф калдырмаячак. Данир Сабиров та бөтен кеше ял итеп кайтканнан соң тормыш иптәше Миләүшә белән Төркиягә барырга булган. Данирның Instagram аккаунтында фото-видеолар инде барлыкка килә башлады. Шуларның берничәсен без сезгә дә тәкъдим итәбез. Бу атнада Раяз Фасыйхов яңа һөнәр үзләштерде. Байбулат әлеге вакыйгадан шәп репортаж да әзерләгән. Әйдәгез, бергәләп карыйк. Урамда көз, салкын. Ләкин без моңаймыйбыз. Татар эстрадасы җырчылары белән яңа һөнәрләрне үзләштерүне дәвам итәбез. Хөрмәтле дуслар, ШоуБез тапшыруында бүгін кунакта Татарстанның ат казанган артисты Раяз Фасыйхов. Раяз белән без бергәләшеп, күмәкләшеп, өр-яңа фотограф һөнәрен үзләштеребез. Әйдәгез безнең белән без бүген One Studio үзәгендә. Дуслар, фотостудия дигәч иң беренче булып күз алдына фотограф килә. Һәм инде бүгенге фотограф ул безнең Энҗе исемле бик шәп фотограф кызыбыз. Энҗе, ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Беләсеңме, менә күптән сорыйсы килә, фотограф эше хезмәте авырмы ул? Һәрбер эш үзенчә авыр инде ул, но приятный яклары күбрәк. Менә кайчаннан бирле шушы хезмәтне сайладың? Мин инде бу эш белән 10 ел. Менә нәрсә этәрде сине нәкъ фотограф булырга? Минем шундый хыялым бар иде кичкенә чактан. И постепенно ул хыялыма барып җитте минем. Димәк, кызыклы якларда булаймы? Кызыклы очрашулар һәм башкасы шулаймы? Әлбәттә, мин үз эшемне бик яратам. То, что инде кешеләр, әйбәт кешеләр, инде күңелле, төрле кешеләр белән танышасың бит инде ул бик дорогого стоит. Беләсеңме, менә син үз эшеңне яратканга күрә, синең эшеңне дә күп кеше яраталар бит. Менә минем шәхсән үзем дә ишеткәнем бар. Сезгә дә кирәк булса фотограф мөрәҗәгать итегез Энҗегә, шулаймы? Шулай дуслар, килеп җитте безнең Татарстанның атказан артисты Раяз Фасыйхов яңа хезмәт үзләштергән. Раяз, сәлам, ничек кайфларың? Кайфлар әйбәт кенә инде, менә хәзер фотограф булырга җыенабыз. Шөргәнең бармы моңа хәлләтеге профессиональ фотоаппаратка фотография ясаган бармы? Беләсең, безнең өйдә әтинең Зенит дигән фотоаппараты бар. Мин әле мәктәптә укыганда безнең түгәрәк тә бар. Менә шул аннары шуның пленкаларын ясарга, туда-суда китерергә миңа бик кызыгый ул. Менә шуннан да ары профессиональ фотоаппарат дип инде аның кайсы профессиональ дип атала икән, асын да белергә кирәк. Минем өйдә үземнең әйбәт кенә фотоаппарат бар. Шуңа күрә мин бик шатланып бу эшкә өйрәнер. Хәзер заман белән бер рәттән атлаучы фотоаппаратка төшергә өйрәнерсең, теге өйрәнгән булсаң инде исеңә төшерерсең, шулаймы? One Studio фото үзәгендә без бүген әзерме син?
Кеттік. Менә Раяз, менә шушы цикларама дип атала икән менә бу әйбер беләсеңме? Менә бу фотога төшә торган. Мин аны үзем дә белмидем әле. Син белгәнең бармы? Yo, миңа бу нинең ак квадраты кебек кенә. Менә шулай гына. Менә безгә тулайым инҗе аңлатып бирер бөтен әйбер ниме? Инҗе әйдә менә бу нәрсә бу, нишиләр монда, нәрсә өчен кирәк бу менә бу? Без аяк астларыннан нидер бер әйберләр ябыштырдык. Алар нәрсә өчен кирәк барысын аңлатып бир әле безгә. Біріншіден бұл ақ циклорама шәп афишаларға түсірілген. То есть без лишнего әйберләрсіз бастың ут белән менә дигән шәп фотолар чыга. Аякка ябыштырган нәрсәләр инде ул бу ак циклораманы кырмас буямас өчен. Менә беләсеңме, миңа гел шулай тойлайды, Раяз, сиңа шулай тойлам икән. Фотограф бит инде менә бер генә төймәгә басты да бетте, бер генә төймәгә басты да бетте. Бераз гына килисең дә фокусын, фокусировкасын, әлләнсәсен, и всё, бетте. Дөрестән дә шулаймы ул яки юкмы? Ну, кеше шулай дип уйлый да, ну. Кеше шулай дип уйлый, но беркем дә белми, игә күпме эше кайтканын. Әлбәттә. Сиңа бит җырчыларын да эше түгел дип аңлыйлар. Чыгып җырлау нәрсәсе бар, шәхсен. Берәүдән сораганнар бит әле, син эш таптыңмы соң яки һаман да җырлап йөрисеңме дип. Мин шуның шикелле. Әйткәннәрен әйтмим инде. Шуңа күрә, әйдәгез, без хәзер башлыйбыз. Раяз фотограф ролендә, мин модель ролендә булам, яме? Әйдә. Менә башта шушы реминне киергә кирәк икән, ниме? Әйе, бу теге оперлар шикелле. Бу әйберсез беренче дә булмый инде. Бу әйбер бик тә җайлы. То есть синең аркаң, муйның бу ремень белән бөтенләй авыртмый. О, малай, менә әйтергә генә җиңел икән. Фотосессия кич буе теге төрле чаралар төшереп йөргән кешеләргә гомумән албый. Моның икесе нәрсәсен аерыласың, монда бит менә ике фотоаппарат нәрсәләр бар алар. Но объектив белән аерыла. Аңладыңмы? Монсы крупный план. Да, Монсы ерактан ала торган. Теге яшенгән банкетларда ни булып йөрисең ахрымы фотограф. Ярар. Шуннан алга таба ничек дальше? Так, дальше басабыз без хамында. Ут безнең ике яктан булырга тиеш. Басабыз уртага. Микрофонны бирәм сиңа? Комментируй. Модель безнең уртада була, ут ике яктан. Так, башта хәзер алабыз тегесен башта. Аны беренчедән элдерәбез. Хәзер направляем, карыйбыз. И получается менә бунда фокус, менә бусы. Аны можно бурырга, якынайтырга, И басабыз теге. Вот шулай. О! Беренче кадр булды. Профессионал инде җәмәгать. Менә гомумән фотосессиялар вакыты буенча күпме бара менә бер кешенең теге фотосессиясе? Индивидуаль фотосессиялар в основном 1 сәгать инде. 1 сәгать буе шулай кекренеп, Тизрәк була. Менә мин үземнән чыгып әйтәм. Чөнки безнең образлар үзгәргәндә, анда чәчләр, ниләр, макияж, булар бит инде. Шул ук кала. Тизрәк киенәбез без. Әйдә менә монысын төшереп карыйк әле, монысын ничегрәк булыр микән? Монысын кире эләктереп куябыз, име? Байлат ничексә модель булып. Беләсеңме, авыр. Дөрестән модель булды авыр икән. Менә монтага модель булуына булыр өчен ни кирәктер, име? Әйбәт фантазия кирәктер. Тегеләй төшеп барырга. И иң мөһиме ялмаучанлык кирәктер. Белмим мин. Модельләр. Расслабиться. Самое главное расслабиться, бөтен әйберне ишек артында калдырып керергә и полностью погрузиться. И син менә дигән фотолар чыгачак. Әлбәттә, фотосессия алдыннан күзгә каршында зрәк мимикалар һәм үзеңнең ни буенча, образларың буенча репетиция. Әлбәттә, фотосессия килгәч бераз гына таналыклар сарап чыга кирәктер мондаймы? Менә шулай. Менә шундыйрак хезмәт икән бу. Фотограф хезмәте. Авырмы, Раяз? Мин бик зур рәхмәт әйтәс килә җигә. Миңа бу кайбер серләрен без кадрлар артында миңа кайбер серләрен ачты. Бу эш бердә җиңел түгел. Инде 2 фотоаппаратны асып куйгач та мин аңладым бу эшнең бердә бик җиңел әйбер түгел икәнен. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар сезнең эшегездә. Инҗе Кашафова, менә рәхим итегез, мөрәҗәгать итегез. Шәпский фотолар сезгә дә булыр ала теләсә. Шулаймы? Без дәвам итәбез. Дәвам итик әле.
Шулай дип дуслар, без инде рәхәтләнеп, дөресрәге Раяз рәхәтләнеп яңа хәбәрне үзләштерде. Хәзер аралашып алырга булдык. Раяз, ничек гомумән синең без инде шул сораудан башлыйбыз име? Иҗатта хәлләрең, гаиләдә хәлләрең, ничек кәефләрең? Минем барда әйбәт, Аллага шөкер. Менә яңа җырлар әзерлибез, клип төшердек. Менә шуларны әйләндерергә тырышабыз хәзер. Һәм әйбәт кайныйбыз әкренләп. Менә клипка килгәннәр шуны сорамакчыйм. Кемнең идеясы иде? Ничек төшерергә булдыгыз? Идея бит инде клип төшерергә миндә булды, инде клип төшерергә кирәк дип шуннан бер күптән таныш бер кеше шалтыратты. Менә мин клиплар төшерә башладым, әйдә төшерик әле дип мин әйтәм. Хәзер менә бүген генә төшерә башлаган кешеләргә клип төшереп булмый инде дип мин әйтәм. Җибәрегез, нинди стильдә нәрсә төшерәсез дип. Һәм миңа ошады аларның. Бер дә үкенмим һәм сөйнәм, шундай яшь, безнеңчә карый торган, современный дип әйтик инде стильдә, шундай әйбәт клип чыкты дип уйлыйм мин. Менә беләсеңме, тагын иҗат белән бәйле минем сиңа бер соравым бар. Безнең күптән түгел Казанда гөрләп театраль солянка проекты узып киттеме? Моңа хәтле алдагы елларда инде син безнең анда катнаша идең, теге баш рольләрнең берсен башкара идең. Быел син кунак буларак килдең име? Залда утырып карап утырдың. Ләкин бер кичкенә генә бер моменты булды име? Сәхнәдә күрделәр сине тамашачылар. Бу нинди әйбер иде? Бу мин үзем дә аңламыйча калдым анда. Әйтәм, димәк, Раяз, ул нинди уйлап куйдың? Бу нәрсә иде бу? Бу бит инде син мине беләсең, мин теге бик теге юморной кеше килеп концерт карап утырам. Шундай әле мин теге алданрак килдем дә үземнең коллегалар белән сөйләшеп йөрим. Менә син юк, син булмагач ничектер кызык түгел фәлән теге. Шуннан Илназ бак белән сөйләшеп торабыз. Әйдә чыга әле ди сәхнәгә, кызык булса, кызык итик әле ди. Мин әйтәм, белмим дә инде. Ни анда ди шундай бер җире бар ди. Мин дә Мәйсәрәне алырга, анда ди шундай массовка кирәк. Мин әйтәм, әйдә, нәрсәсе бар аны дидем дә, нидер бер гармон тарттым да, килеп чыккан идем, анда хайран шаккатканнар кешеләр. Мин битендә булмады. Менә шундай күңелле битендә. Шулай кызык өчен. Менә шушы әйбер өчен сәхнәгә чыккан өчен өстәгеләр шелтә белдермәделәр үзеңә. Нинди өстәгеләр? Теге режиссерлар, постановщиклар, тегеләр, булар. Гөлназ Сафарова, постановщик Гөлназ Сафарова. Идея авторы. Идея авторы Гөлназ Сафарова. Сценарий авторы. Сценарий авторы Рамил Шарафиев. Ул аның туган көне залда утырай. Аларга кызык кына булды. Менә шуңа күрә әйтәм, бөтен кешегә кызык булгандыр инде, диме? Әйбәт, кызык та инде, может кызганыч та булгандыр, ләкин көтелмәгән кызык булып чыкты ул. Минем сәхнәгә килеп чыгу. Хәзер безнең кичкенә генә бер шундый рубрикабыз бар, име? Мин сиңа хәзер бер сорау бирәм. Син ул сорауга үзең дә җавап бирәсең. Әгәр дә инде синең җавабың монда бер нәрсә тормый, ни өчен дигәндә, хәзер син шалтыратып берәр кешегә шушы сорауны бирергә тиешсең. Яме? Аңладыңмы? Беләсеңме нинди сорау? Иң менә безнең бит инде төрле айлар бар, 12 ай бар бит инде бездә, яме? Теге январь, февраль, март, апрель. Иң кыска ай нинди ай ул, беләсеңме? Иң кыска ай, февраль. Дөрес түгел, беләсеңме нәрсә? Май. 3 кенә хәрефтән тора. Иң кыска ай май. Күрдеңме? Менә шул. Менә шул. Әйдә, кемгә шалтыратырбыз микән без? Менә берәр нинди танылганрак кешегә микән синең телефоныңда кемнәр язылган, кемнәр дип язылганнар? Кемгә шалтыратып сорыйбыз, әйт әле. Белмим дә кемгә шалтыратырбыз микән. Кемнең кайфын бозып карарга микән. Әйдә, менә Илназ бакка шалтыратып карыйбыз. Илназ бак бит ялда, Төркиядә. Роумингканда акча ашыймы? Ромингтан да түгел, ул анда төрек ризага ашый шуңа күрә. Аңа майны, июньни. Әйдә, син телефоныңны ал, контактларыңны ач, и кемнәргә шалтыратырбыз микән менә анда бит алай. Әйдә әйт берәрсен. Әйдә, Вадим Захаровка. Әйдә, Вадим Борисовичка Борисовичка, әйдә. Вадим Борисович Захаров. Хәзер син шулай дип аңлат, яме? Без хәзер син шүрәләр дигән, без ШоуБездә дигән, сиңа шундый сорау бирәм дигәндә, шушы сорауны бирәсең, яме? Әйдә, громкая куй. Сөйләшә. Илдар Ахматов. Илдар Анварович. Без сезне ШоуБез тапшыруында сәламлибез. Минем бер кичкенә генә сорау белән менә минем башымны әйләндерделәр дә, синең дә башыңны әйләндерәм хәзер. Безнең елның иң кыска ае нинди ай? Февральдер. Мин дә шулай дип җавап биргән инде. Дөрес түгел икән, беләсеңме нинди ай иң кыска ай? Май ди. Чөнки 3 кенә хәрефтән тора. Ярар, бик зур рәхмәт. Теге ТМТV тамашачыларына сәлам әйт. Ярый, күптән чуктан сәлам. ТМТV
Қараңыз, яратыңыз. Жүректе бұл тапсырманы қараңыз. Бек зор рахмет. Исән сау брат. Менә беләсеңме, әгәр дә дөрес җавап биргән булса, бездән сиңа бүләк бар иде. Ләкин менә кызганыч булмады шул. Ярар, бәлки киләсе тапшыруларга бүтән кешегә калыр име? Сиңа да бәлки берәр качан булыр әле Алла теләсә. Хәзер күбрәк сорыйсы килә. Тагын бер сорау бар минем, тагын шул иҗатка кагылган инде ул. Менә безнең сезон ачылышы концерты булды, Уникста. Шунда син бик матур итеп костюм кидең. Әйгелем, син Гөлкәем җырына. Анда матур кызлар бейделәр, матур кызлар сиңа костюм чыктылар. Бу менә шулай ук, бу бит инде теге бер постановка дип әйтәбез, димме? Бу кем уйлап тапкан әйбер? Бу минем концертның режиссеры Ирина Алешевтан тарафыннан шундый мин ничектер ул җыр битендә ниндер шәрәк стилендә булгач, бәлки шундый образга менә нитергә дип кызлар анда шулай шапан алып чыгып миңа шуны кертеп мин алар белән шулай итеп биеп җырдым. Кысмыймы ул теге шапан яки теге авыр түгелме сиңа ничегрәк? Теге русча сорасам инде комфортнымы җырларга? Яхшылап кисән комфортны, булай элеп кенә куйсан, ул чөм дип торып, мин аны һаман рәтләргә маташтым. Бу концертта мин яхшылап кидем, шуңа күрә рәхәтләндереп, эй, гөллем. Мен теге 3 минутка гына җитәйин, димме? 3 минутка гына түзәбез. Футболны бигрәк үз итәсең индеме? Менә шуның турында да күптәннәнме синең тормышыңда футбол? Футбол ягыннан кызганычка соң арада әле мин теге травма алганнар арасында хәзер әлегә теге уйнамыйм. Ләкин дә менә хәзер уже залда уйный башладык. Кире кайтырга дигән теләк бар. Врач кушса. Теләк команда бар теге кемәк эшли. Футболга минем кичкенәдән инде ул хирислык, мәхәббәт бик кичкенәдән бик лагерда вакытта да уйный торган. Аннары инде күбрәк мин инде PlayStation-да теге ниләрдә уйнарга яратайм шуңа. Аннары үзем дә уйнап карас килде дә, аннары фәнил чакыру буенча йөри башладык. Менә безнең әле силеште беләсеңдер, теге футбол буенча теге туплы микрофон, турнир микрофон. Туплы микрофонмы, туплы тамаша булган иде җәй көне. Ул да булды. Аннары төрле медиа хезмәтендә эшләп. Татар иҗат командалары арасында, име? Алар арасында әле аерым бер ни булды, бер ярыш кебек нәрсә булды. Шуңа күрә менә шулай күңелле итеп ул аралашу, анда инде без теге травма алмыйча уйнарга тырышабыз, бер-беребезгә инде теге көндәшлек булса да, ләкин теге ул нормаль көндәшлек. Анда инде менә җылынып бетмәү, һәм инде артык теге нидә PlayStation-дагы кебек бер трюк ясыйм дип хыялланып җибәрү аркасында менә килеп төштем дә яхшы гына. Менә син бит инде шушы турнир микрофонның оештыручылары белән бергә бит инде монда Фәнил Ваказовлар ишеткән юкмы, быел буламы әлеге турнир? Быел да без аны үткәрәбез, Алла бирсә үткәрәбез әлбәттә. Инде җырчылар командасында сезнең шулай гale ФК артист дигән командагыз да бар бугаймы? Мәскәүгә барып уйнап кайттылар, син катнаштың, син булдыңмы әлеге составта? Мин анда булмадым, әле ул составта уйнар өчен яхшы гына өйрәнергә кирәк. Анда чакырган иде мине Фәнил, ләкин мин анда ничектер туры килмәде, бара алмадым инде. Ләкин үкендем бара алмаганыма. Шундый күңелле, бик матур чара, бик шундый күңелле кешеләр белән аралашып, анда фотоларга төшеп, шундый матур иттереп әле футболда уйнап кайтканнар. Әле Филус Кахиров Дворковичны подкат ясап җыккан. Шуннан соң Дворкович күренмәде дип әйттеләр футболда. Филус Кахиров күренә, изата, име? Аллага шөкер, Филус безнең Аллага шөкер. Димәк, бу ФК артист бу инде теге Татарстандагы команданың җыелмасы, име? Монда бик теге ипләп кенә сайлап алганнардыр. Шулайдыр инде, бу сорау миңа түгел кызганыч, әйтә алмыйм. Ярар, алга таба дәвам итик. Менә хәзер шушы сораулардан тагын бер арынып торып, име? Башка төрле сорауларга күчик без, име? Монда хәзер бераз гына хәзер тикшереп карыйбыз. Бу беләсеңме, бу бик җиңел мәктәп программасындагы сораулар. Шушы менә минем монда бик матур гына журналым бар. Дәрес үзем хәзерләмим, мин кайта белгән булыр иде. Бу безнең имтихан түгел, мин моны әйткән сайын әйтәм, бу безнең теге бар тик искә төшерү, повторение мать учения дип әйтәләр бит әле. Менә 5 сорау сиңа. Менә беренчесе мин аны үзем дә белмәгән булыр идем, әгәр дә менә безнең тапшырыбызның продюсеры Лилия Кадирова миңа әйтмәгән булса, бик акыллы кыз икән ул, шушы бер сорауны гына белә. Үсемлекнең яшел пигменты ничек дип атала? Беләсеңме, үсемлекнең яшел пигменты? Хлорофилл. Бәтәш. Siz ikigizde akıllı koyan biləsin син аны? Биология укытучысы бик таләпчән иде безнең. Бәлки мин хәзер дөрес әйтмәгәнмендер. Шулай дип истә калган. Безнең дә биология укытучысы әйбәт, ләкин мин истә калмаган менә, беләсеңме? Икенчесе җиңел 6-га 3 тапкырлыгы ничә була?
6 yaşında kulaş 18'de. 18 була, иә. Менә қара, сен қазір бұл шиғырын дәвам ет әле. Жырларым. Siz şıtıp yüreğimde, il kırında şeşek attınız. Кім жазған жыр? Musa Jalil. Әлбәттә, сен тік башыңны рука-лицо қойған болдың мында, барысына да бик әйбәт кенә. Татар алфавитында неше хәреф бар? Менә урысыныкында 36 булса, безнекендә ялгышмасам 40-ка якын 39 дип әйтеп карыйк әле. Әйе, дөрес. Татар теле укытучысы әйе дидем. Һәм 5нче сорау иң биек тау. Биек тау түгел, иң биек тау. Иң биек ноктадыр инде дип әйтәсең килә микән? Мин белмим, Эльбрус түгел микән? Эверест. Эверест диләр, әйе. Ну, эга башлана икесе дә. Шул инде алар, икесе дә бер уеннан безнең өчен. Әйе, бер алдан. Молодец, Раяз, беләсең, синең белемеңне 5-легә бәялибез без укытучылар белән менә монда бөтен утырган комиссия, бөтенесе дә 5-легә дәвали, яна барысы да бәяли, барысы да алкышлар. Молодец, яме? Бик зур рәхмәт. Менә әйт әле, шушы сораулар дигәннән, теге мәктәп программасы дигәннән, эшләргә булышасыңмы? Балаларыңа. Миңа күбрәк татар теле буенча ләгә иешләре калганнарын үзләре ничектер, әниләре белән һәм сольфеджио беләк сөйләгән. Һәм улым белән баянда шөгыльләнергә тырышам. Әгәр дә минем көч һәм минем ни кирәк икәнендә. Димәк, Рамазан баянга йөри инде, Бара Рамазан баянга йөри. Венера белән инде музыка коралын үзләштерәм. Фортепианода өйрәнергә тырыша. Сезнең музыкаль гаилә тулайым инде алайсаймы? Әле алга таба бәлки кем белсен, имем, Рамазан баянда, Венера фортепианода син җырласаң, менә дигән гаилә концерты була. Шулаймы? Ничек уйлыйсың? Дөнья күрсәтер карарбыз. Менә хәзер безнең шундый тагын бер мизгел бар, име? Безнең монда килгән кунаклар, бу шундый кичкенә генә рубрика, теге челлендж дип атыйбыз без аны, име? Хәзер шундый матур сүзләр бар бит инде. Монда килгән кунаклар үзләренең берәр биремен биреп калдыралар киләсе булачак кунакка. Менә мәсәлән, сиңа хәтле безнең булды Айгөл Рәхимова. Име? Айгөл Рәхимова безнең нәрсә диде? Аның җазасының биреме бик җиңел, үзенең яраткан кешесенә бер букет чәчәк бәйләме бүләк итсен диде. Без сиңа хәзер әйтәбез, син ярар диясең дә, ансын инде бүләк итерсең. Теге, күрәсеңме җиңел, менә камера каршында эшләргә кирәк түгел. Ризалашасыңмы? Ну, шулай инде бик. Биреп калдырабыз хәзер сиңа бу биремне, чәчәк аласыңмы? Әлбәттә инде чәчәк алып яраткан кешемә тапшырам. Йо, менә күрдеңме, менә бөтен кеше шаһит, бөтен бер нәрсәсе юк. Чужып сиңа җибәрсе юк. Юк, шуңа күрә менә, күрдеңме, хәзер киресенчә, хәзер син үзең берәр биремеңне бирергә тиеш. Без әле белмибез алга таба безнең кем булачак, шуңа күрә ничек уйлыйсың? Җиңелрәк булсын инде, яме камера каршында эшләп теге Кеше килеп, 2 аяк киемендә салып, өскә күтәреп, күбәләгәнне җырлый бирергә тиеш була. Лай кул шапыпмы аяк киеме белән? Күбәләк гөлләргә хунса гөлләр тиберәләр микән бер куплет. Менә вот бу бирем ичмәсәм Раяз. Вот менә кызык ярар. Хәзер сорауларыбыз безнең ахырына таба якынлаштымы? И ахырдан иң кызыгы нәрсә? Без шушы репортажга әзерләнгән вакытта барлык Татмус ТВ каналының теге редакциясе синең биографияңны бик теге тирән тел актарды. Һәм шунда беләсеңме, берничә фактлар, теге берничә мизгелләрне без язып алдык хәзер үзебезгә. Менә кара, минем кулымда 3 конверт. Әйме? Өчесендә дә синең серләрең язылган. Аның инде берсе теге җиңелчә генә сер, икенчесе и өченчесе о, Раяз шундый да менә әле ул дип уйлаучылар өчен. Менә кара, менә монсы, име? Хәзер әгәр дә шушы ачасың, сереңне укыйсың, әгәр дә аны халыкка шишәргә булсаң, шишәрлек булсаң, әйе мин шишәм диясең дә, шушы сереңне сөйлисең дә, и без сиңа акча бирәбез, акча түлибез, шушында ук, хәзер ук, бөтен шалдында. Һәрбер конвертның үз бәясе бар. Менә монсысында, име? Монсында безнең 5000 сер. Монсында 10000 сер, монсында 15000 сер. Кайсын ачасың, әйдә, кайсыннан башлыйбыз? Укыйсың килмәсә, укырга тиеш буласың. Бер. Юк инде, серне шишәсе килмәсәме? Юк, мин бу серне шишмим диясең дә, без бу әйберне яндырабыз, юк итәбез, һәм моның турында беркем, бер качан да белмәячәк, мин сиңа вәгъдә бирәм. 10000 неме? Менә уртанчысын ал. Ачып укы, монда минем дә йөрәкләрем дөп-дөп итә хәзер. Зәйгәнендә. Bu sırrı zinkar
bu sirni ayda men o'zim senga akşaсын төлейм, bu sirni g'umma. Mana qo'yan topdingiz, siz qo'yan bildingiz. Alloh taolasi men seni o'zingni o'tirg'an deyman. Все, біне, бұл да аңлашылды, біне, все, Раяздың бұл сірін әйтмейміз бір кімге де, міне қазір енді Раяз сенің, біз сенің рахмәтләрімізді айтамыз. Мощный істер болды ақыры, ойма. Біз сенің білән қазір сау болашабыз. Ойма, сенің рахмәт келгеніңе, сау болашыр алдынан біз сенің білән клип шырып қарайбыз әлі әнәтігінде біздің ең бик мотор жер бар, бітәлі клип шырып тұрған, ойма. Шында барабыз қазір. Алдан оғайтам, рахмәт келгеніңе, ижатыңда зұрдан-зұр оңышлар сеңа. Айда қазір сен де біздің яратқан тамашашыларымызға өзіңнің рахмәт сөзіңді жеткірсең бола. Мен бик зур рәхмәтле үземнең тамашачыларыма, TMTV каналын караучыларга һәм концертларда, төрле проектларда күрешербез дип ышанып калам. Җырларым сезнең өчен, җырлыйм сезнең өчен. Рәхмәт, пока. Сезнең Раяз Фасыйхов һәм ШоуБез. Рәхмәт. Шуның белән яңалыклар да тәмам. Аларны сезгә мин, Рената Тей, җиткердем. ШоуБез, без йолдызлар турында барысын да беләбез.